Xayrlı kun, hürmetli cemaat. Assalamu alaikum. Aziz Özbek kardeşlerimiz, salamatsız be hürmetli Kazak bavurlarımız. Zaman hayırlı olsun değerli Gagavuz kardeşlerimiz. Всем привет. Мен айттым инде урысчада, мен татарча әйтергә уйлаган идем. Менә сөт саталар, мен атнасына 3 тапкыр барам сөт алырга. Татар халкында әйтем бар. Итне ашаган белми, итне тураган беләди. Чөнки ашаган кеше каян белсен инде ул. Менә сөт саталар тегендә. Авылдан алып келелер, аларның бірнеше 100 микан дистелер инде бар. Бірсі бар анда Крашин православ татар. Ол ханымы шундай кыюгына, ире урыс, татарча сөйләшә. Шул ханым, мен сораганым, карарга буламы хуҗалыкны? Була диде, барда кара ди. Хатта ул сөйләде, иске генә бер йортта яши, бөтен акчасы малга китә шул, сыерлар, нәрсә. Амында менә бу мусулман атасы шәһәрнең бүтән җирендә сатып тора. Бу малайы яшүсмер дисә була инде. Шул малайы мәсәлән, алар алып киләләр, бәя әзрәк үсеп бара, чөнки һәммәсе инде ризык үсеп бара бөтен җирдә. Шунда шират җыйналадыр, хәзер инде алай түгел. Алдан сөйләшеп торалар кешеләр. Кыйбат дилегән булалар. Кыйбат өйдәге кибеттәге дүкән диләр тагы. Шундагы сөт ризыклар шулар белән чагыштыралар да кыйбат диләр. Мен инде авыл кешесе булгач икенче төрле карыйм. Әле яңа гына телевизордан караган идем. Всадник без головы. Рид язучы. Шунда бала чакта ул кино килгәни безгә, мин иртә белән суга киттем сыерларга дип. Сыерларга ма шунда үзем көтеп торам, кайчан кич булыр. А кич эш белән дә эшең күп булса да, барыбер ул кич тиз килми, кич белән кино бара, мәсәлән. Шуны көтіп йөрисең, эшләп, йортта эш бетми. Сыер артыннан йөрә кирәк. Менә шул, монда да шул сыерлар. Шәһәр кешесе ул эштән кайта да, эше бетте. Амал караган кешене эше бетми ул. Тәүлек буенча 24 сагать дисә дә була. Җәй көне бигрәк менә без далада тордык, кәҗә көтүен баккан идек. Татарча көтү көтәләр диләр. Казакча бага диләр. Шунда инде далада тордык, эш бетмидер, хатта. Эш бетмидер. Алар кояш баткач алып кайтабыз аны. Иртән тик яктырта башласа, алар тавышлана башлый. Ашарга сырыйлар кәҗәләр. Ме дип тынка тияләр. Мин әле 1 елнымы, 2 ел, 3 ел авылга кайтканда, авылдаш егеткә барып, шунда ул сарыклар карыйдыр. Чабан. Мин шул бала чакны истә тотып, сагынып шунда барадырым. Алар шул сарыкларда җәйге төнне беләсез инде нинди кыска. Алар караңгыда кайталар. Шул чабан караңгыда сарыкларны алып кайта. Инде яктырта башласа, алар кычкыра башлыйлар. Әйтерсең, ашыйсы киләләр имеш алар. Ни барысы анда 4 сагатмы? 4 сагатмы ни барысы шунда? Төн. Анда шунда караңгы, шул вакытта гына тик тыныч яталар.
соңдан кычкыра башлыйлар, ашыйсы килә алардан. Менә шундый булды. Шуңа күрә мин инде билеп торам, уңаймы, юкмы. Ул сөтне савалар, мәсәлән, сыердан, каймак ясыйлар. Әнә тегендә йогурт дигән, шуны ясыйлар. Тагы нәрсәләр, май ясыйлар. Һәммәсен менә сатып тора шулай килеп. Ә монда шәһәр кешесе ул пенсионермы, көн буена өйдә эш эшли дә әзрәк бераз, телевизор карый да килеп сорап тора. Ә ни кыйбат ул дип сорый. Ну, әгәр дә сез уйласагыз, монда авыл кешесе күп эшләмәсә дә була, акчасы үзе агылып тора дисәк, барыгыз да авылга, шунда мал үстерегез, сыер үстерегез, китереп сөтне сатыгыз. Шулай дип уйлап торам. Әйе, ул менә шәһәр кешесе хәзер инде акчаны шутлагач, ансы инде дөрес бер ягыннан, икенче ягыннан эшләгән кеше белә ул аны. Ничек җиңелмеләгә ул акча юкмы? Мәсәлән, кеше түли анарга, сөт сатучыга, фәлән, мәсәлән, 140 сум булсын. Ә ул бит белми, ул акчаның күпме 101 сум, 140 түгел, 140 сумнан кайсы өлеше салымга, ягъни налог, кайсы өлеше аренда, ул сыерларны шунда бага, мәсәлән, далада аренда. Шунасын кышка пишән әзерли. Шунасын тагы инде ветеринария докторлары ярдәм итә. Шунасын инде даильный аппарат дип аталар, инде нитә сыер сава торган аппарат, мәсәлән. Шунасын каймай кәси торган сепараторлар. Алар менә шул аппарса, күрсәтсә, мин һәммәсен күрсәтерим, менә фәлән акча шунарга чыга, фәлән акча шунарга чыга. Юк, алар бәлки теләмиләрдер. Ә бүтән әйттем, Крәшин ханым, ул әйтте, әйдә бар, күрсәтәм диде, шулай диде. Менә шунда шәһәр кешесе белер, кайда китә ул акча. Әле теге кем фатирны кира ди, арендага ала, мәсәлән, ул ай сайын фатирның хуҗасына акча биреп тора, уйлый, менә мин фәлән акча бирдем ди. Ә ул бит инде фатирны ремонтта кирәк, коммуналь кемдер үсе түли, шул кирәк. Чыгып яткан акчалар күп инде күренми. Шуңа күрә татар халкында әйтем бар. Алганга 6 да аз, биргәнгә 5 тә күп дип. Шуңа күрә менә шул татар әйтеме белән тамамлыйсым килә. Менә мин сөткә килдем монда, хәзер бераз бәлки күрсәтә дә алам сезгә. Киткәннәрдер, юк, әле алып торалар әле. Менә шуның белән тамамлыйм хәзер менә. Менә сөт сата.